Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Машина авырлыгы тиешле нормадан артса, узып китеп булмаячак. Тулы 2 постыннан ерак түгел яңа автомат пункты ачылды. Экстремизм нәрсә ул һәм ул безнең яшәештә ничек чагылыш таба? Шалы мәдрәсәсендә әлеге темага ачык дәрес үткәрделәр. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Чаллыга көмеш медаль белән шәһәрдәшләребез коляскаларда бию буенча дөнья кубогында катнашып җиңү яулады. Тулы 2 постыннан ерак түгел транспорт чараларының авырлыгын һәм габаритларының үлчәүнең яңа автомат пункты ачылды. Куркынычсыз һәм сыйфатлы автомобиль юллары милли проекты кысаларында төп бурычларның берсе юлларны саклау. Экспертлар билгеләүенчә, аларның бозылуы аварияләрнең артуына китерә. Юлларны тиешле дәрәҗәдә саклау максатыннан төрле чаралар күрелә. Аларның берсе транспорт чараларының авырлыгын һәм зурлыгын контрольдә тоту. Авырлыкны контрольдә тотучы автомат пунктлар металл рамка кыса формасында. Алар аша автомобиль уза. Юлда һәм рамкаларда махсус датчиклар һәм камералар урнаштырылган. Алар машинаның габаритларын һәм авырлыгын исәпли. Мәгълүмат шунда ук аларны эшкәртү үзәгенә җибәрелә. Йөк машинасы тиешле дәрәҗәдән зуррак авырлыкта икән, административ хокук бозу турында беркетмә төзелә. Штраф суммасы 150 мең сумнан алып 500 мең сумга кадәр. Бүген авырлыкны үлчәү өчен безнең 22 пункт эшли. Алар стационарны йөритән пунктлар. Бу көннән безнең хәзер эшли башлый менә 4 автомат режимда эшләтән пунктлар, 4 тагы бер пункт булачак ел ахырына. Анда 4 төзелә быел. Автомат пунктларның беренчесе 2017 елда төзелгән булган. Аларның саны арта. 20 елда та 4 төзелә. Шундан 13 автомат пункт. Икенче яктан бөтен стационар пунктларны без азрак вакыт үткәч аларны ябабыз һәм безнең кала инде йөритән пунктларына. Аларның саны республика күләмендә шул 12-13 шул тирә булыр дип уйлыйбыз. Мондый пунктларның өстенлеге шунда, алар ишаратлардан котылырга мөмкинлек бирә ди белгечләр. Автомобиль металл кысалары аша үтә, бар тик бу вакытта тизлеген генә киметә. Хәтта мотоцикл турында мәгълүмат та үзәккә килеп ирешә. Йөк ташу белән шөгыльләнүчеләргә машиналарның авырлыгын контрольдә тоту кулай дигән фикердә белгечләр. Алга таба автомат пунктларга мәгълүмати такта да куймакчылар. Машина авырлыгы тиешле нормадан күпмегә артык, бу шунда ук күренәчәк. Ләйсән Ханова, Елена Камалова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Чаллыда көзге ярминкәләр башлана, алар 14 сентябрьдән старт ала. Авыл хуҗалыгы продукциясын сатуга гадәттәгечә алдан билгеләнгән мәйданнарда оештырылачак. Бәяләр узган елгы дәрәҗәдә булыр дип белдерә Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы белгечләре. Ярминкәләр республикада барлыгы 19 мәйданчыкта оештырылачак. Аларның икесе Чаллыда булачак. Сатуга китереләсе бәрәңге, башка төр үсемлек, җиләк, җимеш барысы да фитосанитария контролен узган булырга тиеш. Сатучыларга бу хакта документлар бирелә. Экстремизм нәрсә ул һәм яшәешебездә ул ничек чагылыш таба? Чаллының Акмәчет мәдрәсәсендә әлеге темага ачык дәрес үтте. Аны Татарстанда 1 сентябрьдән игълан ителгән айлык кысаларында оештырдылар. Чаралар милләт-ара мөнәсәбәтләрне ныгыту, террорчылыкны булдырмау юнәлешендә профилактика максатларын күздә тота. Ләйсән Ханова сюжеты. Мәдрәсәдә мондый төр дәресләр шактый еш була. Бүген ул экстремизмга юк айлыгы кысаларында ачык форматта үтте. Шәкертләрдән тыш анда теләге булган һәркем катнаша алды. Экстремизм ул күреп торабыз дөньяда, ул бүгенге көндә иң зур проблемаларның берсе. Аны инде ислам белән дә бәйләргә кирәк түгел, башка дин белән дә бәйләргә кирәк түгел. Экстремизмның дине юк. Ул инде менә бер бүлмәдән икенче бүлмәгә ишек ачкан кебек кеше экстремизмга керә икән, ул инде ислам ишеген яба һәм үзенә экстремизм бүлмәсенә булган ишекне ача.
Экстремизм һәм террорчылык, аларга каршы көрәш чаралары, коткы салучыларга иярмә мәсьәләләре. Алар дини уку йортларында уку елы дәвамында кызыл җеп булып сузыла торган темалар. Бүгенге ачык дәрестә остазлар шәкертләргә ялган дини идеяләрне пропагандалаучы экстремистик төркемнәрдән саклану чаралары турында да сөйләде. Шундай провокацион чаралар барлыкка килә кай вакыт. Һәм без аларга реагировать итеп инде дөрес бәя бирергә тиеш. Чөнки әгәр дә безнең шәкертләребез һәм алар аркылы безнең җәмгыять бу мәсьәләләрне дөрес аңламаса, ул исламга топ яга инде. Экстремизм һәм дин бер-берсенә капма каршы төшенчәләр. Ислам тынычлыкка, билимгә һәм үсешкә өнди торган дин дип ассызыклап үттеләр мәдрәсәдә. Лисенханова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Көмеш медаль белән кайттылар Элеонора Гайнуллина һәм Юрий Вишневский коляскаларда бию буенча дөнья кубогында 2нче урынны яуладылар. Халыкара бәйге Санкт-Петербургта узды, анда 16 илдән килгән 150 биюче катнашты. Финалда шәһәрдәшләребез бары тик Финляндия спортчыларына гына оттырды. Чаллы биючеләре белән Мәрьям Файрушина очрашты. Элеонора белән Юрийның дуэт булып биегәннәренә әле бер ел вакытта узмады. Шуңа да карамастан әлеге пар дөнья кубогында 2нче урын яулады. Спортсменнар күптән түгел генә Петербургтан кайтты. Коляскаларда бию буенча дөнья кубогының финалында комби фристайл категориясында алар 6 илдән килгән биюче белән осталыкта сынашты. Наши основные конкуренты были финны и Словения. У них очень высокий уровень танцевания. Они в паре достаточно вместе долго танцуют. И, естественно, у них хорошая сыгранность. Да. Чего нам с Юрой немножко не хватает. Уңышның сире гади диләр алар. Яңа үрләр яулар өчен тырышып эшләргә кирәк. Только постоянная работа, только труд позволяет наращивать эту и станцованность, можно сказать, да, парность, синхронность действий, взаимопонимание на площадке. Шәһәрдәшләр бию спорт мәктәбендә шөгыльләнә. Остазлары Таһир Мәүләүдинов аларның нәтиҗәсеннән канәгать. Конечно же, безусловно, нам приятно, что в течение стольких лет мы все-таки остаемся в сборной России, продолжаем успешно защищать честь города, честь нашего клуба. И я думаю, что и на предстоящих соревнованиях, это у нас еще ожидается чемпионат мира в Германии. Думаю, что будет также успешно. Спортчыларның ял итәргә вакытлары күп түгел. Ноябрь ахырында аларны Россия, аннары дөнья чемпионаты көтә. Мәрьям Файрушина, Ленар Султанов, Яңалыклар. 14 сентябрьдә бөтен дөнья чисталык көне кысаларында Чаллыда чиста уеннар экологик квесты узачак. Катнашучылар калдыкларны аерып җыюда үз көчен сынап караячак. Уен барышында җыелган барлык калдыклар эшкәртүгә тапшырылачак. Ярышта мәктәп укучылары һәм студентлар катнаша ала. Ул иртәнге сәгать 9-да Фикрат Тәбиев исемендәге яр буенда башлана. 21 сентябрьдә шәһәр пляжына керү юлында чиста уеннар дип аталган гаилә уеннары старт алачак. Бу бәйгедә төрле яшьтәге шәһәрдәшләргә катнашу мөмкинлеге булачак. Бүгенге менә мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Салон профессиональной одежды «Профстайл». Это модная и комфортная одежда для работников медицины и сервиса. Салон «Профстайл». Ваш гид в профессиональной моде. Торгово-выставочный комплекс «Тулпар». 3-й этаж, павильон номер 2.